Музыкаль номер Кампи командасы. Әйдәгез каршы алабыз егетләрне алкышлар белән. Татарча каналларда күп кенә кызыклы топ-шуралар бара. Шуның берсе Губадия ТВ. Хәерле кич барыгызга да. Сезнең белән Губадия ТВ алып баручысы Эмиль Шәйхетдинов. Һәм бүген безнең программада төрле клиплар көч сынашачак. Рингның зәңгәр ягында чит илләр клиплары, ә кызыл якта безнең татар клиплар. Башлап җибәрик. Беренче раунд. Николь Шерзингерга каршы Дилә Нигматуллина. Беренчедән игътибар итәсе килә киемгә. Николь Шерзингер клипта кыска джинслы шортикларда. Оның охрысы окчасы җитмәгән һәм ул аларны иске джинслардан кисеп ясаган. Ә менә Дилә Нигматуллина безнең алдыбызда матур һәм озын джинслы комбинезонда төшерелгән. Миңа калса монда бөтен нәрсә дә аңлашыла. 1-0. Дилә Нигматуллина җиңә һәм татар җырчылары алга чыгалар. Икенче раунд. Яңадан Никольгә каршы Дилә Нигматуллина. Һәрбер хатын-кызның клибын матур һәм батырга ошаган егет бизәргә тиеш. Никольнең клибында ул егет хәтта тора да алмый, суда гына ятып утыра. Ә менә Дилә Нигматуллинага күбрәк уңыш елмайды. Аңа эләкте кайгыртучан матур һәм накашенный егет. 2-0. Һәм Дилә Нигматуллина алда бара. 3-нче раунд. Кайза җырчысына каршы безнең татар егете Элнар Сабирҗанов. Заманча клипларны кирде модага тулайым бер кадр белән төшерергә. Кайза камерада үзен маймыл сыман тотуыннан башка берничек тә тамашачысын шаккатыра алмады. Ә менә безнең Элнар Сабирҗанов бөтен клип дәвамында йөри басу буенча һәм безнең республиканың байлыкларын күрсәтә. Әйтеп куясы килә. Бу клипны ул үзе төшерде. Үзе камера куйды, кабызды аны, басу буйлап үтте, аклы-каралы эффект ясады һәм клип әзер. 3-0. Татар җырчылары үзләренең позицияларын ныгайталар. 4-нче раунд. Эминем һәм Рианна йөрәк тибеше дуэтына каршы. Һәрбер ел сайын музыка индустриясында бик күп дуэтлар барлыкка килә. Эминем һәм Рианна, алар бит үз-үзенә 1 секундта килешмиләр. Ул ак, үзен кара булып хис итә. Рианна кара, әмма үзен ак булып хис итә. Дуэт йөрәк тибеше күрсәтә, нинди булырга тиеш чып-чын дуэт. Ничек алар үз-үзенә килешәләр? Икесе бергә пар булганнар. Нинди гармония. Һәм беләсегез килсә, алар игезәкләр. 4-0. Һәм миңа калса безне коры җиңү көтә. 5-нче раунд. Корея җырчысы Псайга каршы Айдар Галимов. Һәрбер клипның төп өлешләренең берсе әлбәттә биюләр. Псайның клибында күрсәтә торган хәрәкәтләр безне чыннан гына әйсәк туйдырдылар. Ә менә Айдар Галимов үзенең клибында бик оригиналь комбайн дип атала торган хәрәкәт куллана. Басуны да суккалады, клип та төшерде. 5-0 һәм татар җырчылары җиңде. Карагыз кызык татар клипларын. Ә сезнең белән булды Эмиль Шәйхетдинов, Губадия ТВ. Кампи КВН командасы, рәхмәт дуслар.